Bilmisiz dostlar, eng baxtli chog'im baxt turida o'ylamagan chog'im deylar. Har vaqt o'zing yaratgan ish bilan mashg'ul bo'lsang, albatta ularga vaqt qolmay, kunning vaqtning uzganini sezmayda qolasың. Turmushimizga yenidan volontyorlar sizni qo'llanishga kirdi. Bu yil ularning ishlari ayiruvcha ko'p bo'ldi. Kimlar ular? Boshqargan ishlari nedan iborat? Shu savollarga javob izlaymiz. O'xshab qoldimi? Albert bilan Feniz yaqin do'stlar. Ular reabilitatsiya o'zagi izgilikda tanishganlar. İkisi de aniqli ruhli, maqsadchan, biyu ham basketbol bilan shug'ullanadilar. Shaharimiz ham il g'ururligi olar. Yigitlar tarixiy voqea Paralimpiadani oshu ham yobu tantanalarida qatnashuvchilar. Parli biyuda shigish yasab qaytganlar. Hozir endi Biyishlar bo'lib shotlanamiz endi. Sholli yorda endi. Sholli yorda remont bo'lg'achdim bizga bag'ishlab turgan endi. Biz yuri turg'achdan endi remont yasaymiz dedilar. Onda yangi zav yasaymiz, kalsolar qo'yamiz dedilar. Shunlarga пока bizning trenerning maktabi o'zi bolalarni shunda tarbiyalaydi. O'zini oldi. Shunda basketbol. Tegi yilni Tansiy Koлясков bilan biz nega Kubok kontinentovga Moskvaga borgan edik. Shunda bizga trener Konstantin Borisovich, Главный тренер России. Ул шақырып алды инде безне бүтүнебезне, шалларның биюләре бик жақсы ди. Соңгы арада бик 1-2 ел ішінде ди сіз әйбәт бий башладыгыз, калганнары унышар ел бийләр ди. Шунарга шақырып алдылар инде безне дә. Бывает всякое, мой друг. Ты верь в удачу, не грусти. Мы сможем вместе все пройти. Шалдан biz 8 кеше Коляскова бардык и 8 кеше безнең партнерлар дип әйтим инде. Паралимпиаданы ашу һәм ябу вакытында чыгыш ясаганда нинди хисләр кичердегез? Нәрсә иде күңелегездә? Паралимпиада ачышына әзерләнү үзе бер история. Ансы менә анда контент без иртә белән торып, төнге сәгать 12-ләргә хәтле шөгыльләнә идек. 40 мең кеше утыра. Крала бөтенсе Россия андай бер күргән юк иде әле. Монда шундый масштаб, шундый стадион, шундый шугалы кешеләрне күргән юк иде әле. Ярышларына карадыгызмы соң? Кемнәр өчен җан аттыгыз? Иртәннән кичкә хәтле безне иртән торабыз, жуынабыз, ашыйбыз, автобусга утырталар. Җыра кара булмаса да тиз генә илтеп куялар безне. Без эшкә тотынабыз, кичке 12дә кайтабыз. Бер-беребездән кем интернеттан караган, анда безнекеләр җиңәме юкмы дип карый тырышабыз инде беләргә. Тырышканчы юклап та китәсең. Но инде хоккейга безнекеләр өчен нык ниттегенде киеләндегенде. Сез үзегез баскетбол белән шөгыльләнәсез. Паралимпиадада катнашырга теләгегез бармы? Әлбәттә, менә 2016 елда Бразилиядә летний паралимпиадалар үтә. Шунда анда Тырышачакбыз. Еще раз! Давай! Давай бить! Коляскада булуыңыз нинди хәлләр белән бәйле, яки бу тумыштанмы? Минем операция ясадылар да, шул операциядан соң аяксыз калдым инде. Аяксыз дегенде позвоночникта аяк селкемей башлады дейм, жүрмей башлады. Жыгылган инде компрессионный перелом дейләр инде, шул компрессионный переломны рәткә китерәбез дип врачларның ниләре жолгышлыгы булгандырмы? Аны әйтмиләр инде алар. Спортивный травма мен өзім бывший профессиональный спортсмен. Мен
11 яшьтән шөгыльләнә башладым. По прикладной спорт белән шундый спорт бар безнең Чаллыда, Казанда, Татарстанда, Россиядә шундый спорт. Казанда инде шундый тренировка вакытында инде шундый 3-нче этаждан сорвался шуннан егылып төште инде. Ул инде минем 14 ел булды инде 14 ел шул. Шәһәрдә сез ничек хәрәкәтләнәсез? Бер җиргә барганда нинди авырлыклар була? Шәһәрдә, сезнең шәһәрдә инде хәзер фандуслар, условиялар бар дип әйтим. Фандуска да, магазиннарга да, кафеларга да, рестораннарга да барсак, без активно йөрибез инде урамда. Үзебезнең машина. Шәхси машиналарыбыз бар инде, шәхси машина булмаса без инде аяксыз кеше дигәндәй машина безнең аяклар инде. Biz карыйбыз, үзебез ремонтлыйбыз. Бөтенесендә үзебезгә туры килә. Обслуживание полностью үзебезгә. Үзеңнеке булгачтан үзеңнеке инде. Мин менә больницага электем инде. Больницада безнең бер условиядә юк. Шалның кайсы тишегенә кермәсәң дигәндәй, бүтән җирдә пандуслар тора, больницада ни палатасы юк, ни үзеңнең йомышларыңны үткәрергә условия юк. Әйтсәң, күзләрен карайталар да, карап торалар. Мин аңлыйм, алардан тормаган. Барыбер дә аңлатарга кирәк врач кешегә дә, менә мин шундый кеше, минем кешечә түгел, миңа туалетка коляска белән керә алмыйм, сезнең тар туалетыгызга дип аңлатып, кайбер чагында аңламыйлар, шунысын әзрәк оптырып каласың инде. Әле монда килгәндә әйттем, менә миңа киләсе бар. Һәр көн өйгә кайтып йөрим шуның өчен. Менә үземнең җимешләрне үтәр өчен өйгә кайтып йөрим больницадан. Әзрәк ул якны карасалар яхшырак булар иде. Кибеткә без керәбез, аптекасына да керәбез, банкасына да керәбез. Шуның өчен поликлиника, больница авыр мәсьәлә. Без шуның өчен кайбер җирдә кайда пандус бар, пандус частныйда бар. Шунда барып анализ бирәсе була. Шундай әйберләр була. Калганына безнең Чаллыдан да әйбәт җир юк инде. Шәхси тормышыгыз ничек? Гаиләләрегез бармы? Минем шәхси тормыш менә гаилә минем апрельдә туй, өйләнергә исә шуларга әзерләнеп йөрим, уже көнтен чалам әзерләнәм. Күлмәкләр, костюмнар, кафелар, эзләп табып, әйберләр алып, продуктлар, бөтенсен шул активно әзерләнәм инде хәзер. Менә Альберттан карыйбыз да инде. Шуның кебек тырышачакмын инде. Якын арада алга барырга. Паралимпиаданы уңышлы оештыруда волонтерларның роле бик зур. Шуларның берсе Альбертның туганы Алия. Алия, паралимпиадада ни өчен катнашырга булдың? Минемчә, Рәсәйдә шундый үзәк масштаблы вакыйга булганда бик кызыклы иде анда катнашып карарга. Шул бер паралимпиада уенның бер бәләкәй өлеше булсам да, минемчә, минем өчен бу бик мөһим иде. Без паралимпиада уеннарына, олимпиада уеннарына 2 ел элек әзерләнә башладык. Башта анкетаны сайтта калдырдык. Аннары 2013 елның май айында без Өфә шәһәренә барып, безне укыттылар, ничек барырга, нәрсә эшләргә, нәрсә эшләячәкбез. Паралимпиада уеннарында спортсменнар белән ничек аралашуны өйрәттеләр. Шуннан соң инде ноябрь аенда безгә хат килде, сезне алдылар дип. Әзерләнә башладык. Һәм паралимпиада уеннарының башлануына хәтлек 2 атна без барып, безне 2 атна шунда спортсменнар белән таныштырдылар, безне әзерләделәр, безгә тренинглар уздырдылар. Шаңгы шоу трассасын алдылар, без анда карап, тәртип урнаштырып тордык. Роза Хутор тау шаңгысы үзәгендә эшләдем. Паралимпиаданың бүтән яклары да ошады. Бәнди бәләкәй җитеп бетмәгән әйберләре булса да, алар шундый бик вакыйгалы уеннарны коплады дип әйтеп була инде. Аннан соң мин слэш хоккей уеннарына барган идем. Менә анда мин бик кызыгып карадым спортсменнарга. Аларның бик тә рухланып уйнаганнарын. Бу кызның эшләмәгән эше юк. Ул бер вакытта хастаханәдә инженер-эколог булып та эшли, төзү бүлегендә магистратураны тәмамлый.
әле юридик факультетның 4-нче курс студенты да. Алия бер генә дә тик тормый. Һөнәре буенча да оештыручы буларак та төрле бәйгеләрдә катнаша. Буш вакытны кайчан табадыр, тагын бер шөгыле бар әле аның. Алия искиткеч матур картиналар чигә. Оста кеше барлык өлкәдә дә җитешә. Минем әйтим инде шоудан киткәннән бирле кызыклы хәлләр башланган иде. Мин поездда инде әллә кашан белгән бер кызны очраттым. Шулай без аның белән бергә барып, бергә яшәдек шунда. Булай да минем абыем барадыр и минем аның телефоны югалып калган шолыда. Шулай бер көнне барганда мин Красный Поляна станциясында үземнең абыемны күрдем. Без икебез дә бик шок каттык. Ишетеп белүемчә, Сочида яшәүчеләргә балконнарына юган киемнәрен эләргә ярамаган, урамга да бик чыгып йөрмәскә кушканнар. Бу шулаймы? Алар өчен тагын нинди үзгәрешләр булды бу көннәрдә? Шулай түгел дә дисәң була инде, шулай да дисәң була. Сочи кешеләренә алар кемнең үзе өе бар, аларга бик матур забор куйганнар. Бүтән Сочида забор бер төрле иде. Берәр авыллар кырыннан үткәндә кирләренеп торадыр, булай шәһәрдә кирләр эленмидер. Автомобиль белән кулланырга тыйганнар. Алар үз эшләренә генә үз автомобиль белән йөргәннәр. Аларның спецпропусклар иде. Волонтер булыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Нинди булырга тиеш ул? Нинди һөнәрләр белергә тиеш, телләрме? Волонтер булыр өчен иң беренче теләк кирәк. Кеше теләсә, ул бөтенләй бер нәрсә барыр өчен. Шулай ук кеше белән аралашу, кешенең хәленә керү кирәк. Ачык күңелле, ярдәмче булырга кирәк. Шулай ук инде телне белергә кирәк. Чит телләрен. Сочидан киткәндә инде бер яктан китәсе килмидер. Яңа дуслар, матур объектлар, җылы, рәхәт, диңгездә бик рәхәт. Икенчедән инде шәһәрдә әти-әниләр, туганнар көтә иде. Шулай ук эшкә дә чыгасы бар. Шуңа шундый икеләтә хисләр иде. Кайтканда инде без үзебезнең шоуда кызлар белән кайттык. Купега кирип, музыка кобызып, диңгезгә карап җылап та алдык та. Шулай инде кайтып җиттек. Безне бик әйбәт каршы алдылар, шоуда, вокзалда. Шуңа күрә хәзер инде өйрәнәбез шәһәрдә яшәргә. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Абдулла Тукайның туган тел шигыренә быел 105 ел тула. Татар яшьләребез халкыбызның бөек язучыларын, әсәрләрен яхшы белә микән? Без бүген шуны тикшереп карарга булдык. Абдулла Тукайның әсирлектә язган шигырьләре сездә нинди хисләр уята? Белмим, ул шигырьләрен белмим. Белмим аны шул. Абдулла Тукайның шигырьләрен белмисез? Берсендә. Үй туган телне беләм. Тойгылы, кайгылыдыр инде. Ну, шундай нинди дип әйтергә. Ул бит булмаган. Абдулла Тукайның әсирлектә язган шигырьләре? Әйе. Сорауны бутамыйсызмы? Юк, шулай бит. Абдулла Тукай әсирлектә булмагандыр. Сез шулай уйлыйсызмы? Пешен базарында язган шигырьләр дисәң, иң беренче шунысы дөресрәк булыр. Сезнеңчә Муса Җәлилнең Суана әкияте нәрсә турында? Ул теге безнең тормышта төрле мизгилләр була. Бу инде шул көн сайын була торган әйбер түгел. Ничектер сирәк була торган әйберләр. Вот татарча сүзләрен барсы да килеп җитәлми. Теге волшебство. Татарча ничек була ул? Тылсым була. Ай, тылсымлы мизгилләр бу шулай. Кеше берне тиргә ярамый икән, турында урлау. Урларга ярамый, шуның турында дип беләм. Муса Җәлилнең Суанасы? Суанасы Абдулла Тукайныкы. Абдулла Тукай язган бит аны. Сез шулай дип уйлыйсызмы? О, Муса Җәлилнең Суанасы әкиятен язган булса, әйме, ул менә шундый, белмим ничек булыр иде ул. Ләкин кызганыч, Муса Җәлил андый әсәр язмаган. Хәзер Татарстан Республикасы Язучылар берлегендә сайлаулар бара. Сезнеңчә Язучылар берлеген кем җитәкчелек итәчәк? Әмирхан Еникиме или Гаяз Исхакыймы? Что-то еники якынрак ничек. Сезнеңчә ул җиңеп чыгачак? Икесенә дә уңышлар телим. Ну, ничектер менә йөрәккә еники якын булды. Гаяз Исхакый. Нишләп була дип уйлыйсыз?
Чөнки миңа аның әсәрләре якынрактыр, бәлки шуңадыр. Нимшәк аязга ки? Нишләп дип алай дип уйлыйсың? Белмим, чөнки ул Әмир Ханикигә караганда миңа якынрак, әсәрләрен күбрәк укыйм. Һәм кызыклырак дип уйлыйм. Әлеге язучылар, әдипләр, алар инде яшәмиләр хәзерге вакытта. Вакыт машинасы булса, без аларны кирегә кайтарып, менә шундый батл оештырыр идек. Совет язучысы Каюм Насыйриның революциядә катнашуы аның иҗатына ничек тәэсир иткән синеңчә? Бәхеткә каршы Каюм Насыйри революция чорын күрмәгән. Каюм Насыйри совет вакытында яши алмас иде, аның рухы белән юк ялгышасыз. Бөек Ватан сугышында язылган шигырьләр арасыннан иң зур бәяне Галимҗан Ибраһимовның Алмачуар шигыренә бирәләр. Сез моның белән килешәсезме? Бу шигырь шигырь түгел бит ул. Нәрсә соң? Әсәр. Кызганычка каршы минем ул алмачуар истә түгел. Миңа калса Муса Җәлилнең шигырьләре лаякмы? Галимҗан Ибраһимовның түгел. Без укыганда без татар телен гел укымадык. Русча гына укыдык. Ә менә үзебезнең якын телне, туган телне хәзер кире үземнең аныклар белән өйрәнәм, беләсезме? Шуңа кирәксезләр сырасы килеп чыкмый. Алмачуар шигыре. Алмачуарны мин андый форматта укыганым юк әле. Белмисезме, шундый бар бит. Әсәре бар, әмма шигырь форматында беренче тапкыр ишеттем. Юк, шигыре дә бар. Күргәнегез юкмы? Юк, бу мөмкин түгел, әгәр башка автор шундый яңа casual стильдә, яңа стайлда ясаса шушы әсәрне шигъри формада. Булса укып була. Сез менә бөтен сорауларны бута бетергән, сиңа татар теле һәм әдәбиятын әзрәк укыгыз әле бераз. Тарихны Юк, без әйбәтләп укыдык, тырыштык, әзерләндек. бүген ничәсе? 24-те. Бар да яхшы икән әле. Яз белән бергә табигать кенә түгел, кешеләрнең дә күңеле сафлана, яшәрә. Һәр мизгелгә көләсе, шатланасы, елмайганнан елмаясы килә. Йөзегездә бер кайчанда бәхет чаткылары сүнмәсен. Сау булыгыз.